Исәнмесез, саумысыз, хөрмәтле дуслар. Bir атна үтеп тә китте. Нәтиҗәләр инде билгеле. Карыйбыз һәм яраткан клипларыгызның урыннары ошап бетми икән, тавышларны 13-20 номерына тагы да активрак юлларга дигән сүз. Ә инде иң элек бу атнада иң аз тавыш җыйган клипны сатып калыйк. Бу атнаның премьерасы Алина Даутова һәм аның инде күпләргә танылып өлгергән "Адаштым" җырына төшерелгән яңа клипы. Клипта Алина шактый адашып йөри. Урманда, лабиринтта һәм башка шуның ише адашып була торган җирләрдә. Бу адашудан уңышрак чыгачак һәм туры юлны ничек табачак? Барысы да әлеге клипның кульминацион өлешендә. Әлегә карыйбыз һәм 13-20 номерына тавышлар юллыйбыз. Игътибар, башлыйбыз. Йөгердем урамга, адаштым буранда, күңелеме тулганга, син читтә булганга. Яман су иттең дә, киттең кай якларга, ялгызым калдым мин, хәтирә сакларга. Яман су иттең дә, киттең кай якларга, ялгызым калдым мин, хәтирә сакларга. Сагышым белдеңме, яйкырми йөрдеңме, әрнесен уянсын, саргайсын дидеңме. Яман су иттең дә, киттең кай якларга, ялгызым калдым мин, хәтирә сакларга. Яман су иттең дә, киттең кай якларга, ялгызым калдым мин, хәтирә сакларга. Ишетте бызлы җил, җанымы да күзиңде, язда үкенеп кенә оныттың син мине. Яман су иттең дә, киттең кай якларга, ялгызым калдым мин, хәтирә сакларга. Яман су иттең дә, киттең кай якларга, ялгызым калдым мин, хәтирә сакларга. Йөгердем урамга, адаштым буранда, күңелеме тулганга, син читтә булганга. Яман су иттең дә, киттең кай якларга, ялгызым калдым мин, хәтирә сакларга. Яман су иттең дә, киттең кай якларга, ялгызым калдым мин, хәтирә сакларга. Ялгызым калдым мин, хәтирә сакларга. Ялгызым калдым мин, хәтирә сакларга. Азат Фазлыев яшьлек бит ул бер генә клибында белгәнебезчә баян күтәреп төшә.
Хәзер Азатка каягына барса да, ешкына, әйдә, баянда уйнап җырлат әле дип әйтәләр икән. Кайсы бер җирдә Азат киләсен алдан белеп, баян күтәреп киләләр. Шулай итеп, әлеге клип Азаттан танылган баянчы ясап куйган булып чыга. Ләкин Азат баянда уйнарга әлегә ашыкмый. Әзмәз генә шыгырдатса да, кеше янында уйнарга шитенсенәм ди ул. Шул инде баянчыларның иң беренче кагыйдәсе уйнар алдыннан башта ялындырып алу. Каралы бабакай, бигрәк мин сиңа ашыганмын икән. Синме? Миңамы? Эй, Азат, Азат. Беләсеңме, без яшь чакта бит дөньяның астын өскә китереп яши торган идек. Күпме кызның башын әйләндердек, күпмесе безнең арттан үзе йөрде. Эх, яшьлек, яшьлек. Яшьлек бит ул бер генә. Мәхәббәттән янып килdik, эзлеп ярларını сөйдек. Яшь чагында барда матур сайланып тормый идек. Hey, яшьлеге бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлеге бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлеге бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлеге бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлек гомре кыска икән, сизми калдым үткәнен. Онтылмый тәүге ярымны төннәр буе көткәнем. Hey, яшьлеге бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлеге бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Күрми калдым, белми калдым яшьлегемнең узганын. Үткәннәрне хәтерләтә бары моңлы җырларым. Hey, яшьлеге бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлеге бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлеге бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлеге бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлеге бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлеге бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Хоп, hey, яшьлеге бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлеге бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлеге бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Tatlı mizgelegene. Tahir Asılgәрәй җәй башыннан бирле бик каты балыкка барырга җыена. Ләкин әлегә чыгып кына китеп булмый. Әле монсы, әле тегесе эш чыгып кына тора ди ул. Бит җәй бара, вакыт үтә. Шуңа әзрәк инде ул борчыла да башлаган. Миңа калса әле ул иртәрәк борчыла. Әле бит җәй башланды гына. Tahirга дигән балыклар әле кичкенә генә. Менә бераздан инде үсәрләр һәм Tahir кармагына кабарлар. Тегесе әгәр дә инде вакыт тапса.
sözlerimni aytam birga yuragimiz iba birga yo'llarimiz keta birga bo'lsak qana biz baxtli sen menim yonimda bo'l ko'zga ko'z qarashib o'ta mezgil ishqinmas qo'llardan qo'l yaqinroq kelsin yonimga aynan o'tinda seni ko'rarman unutulursun quchog'imda ertangi xatlaring o'birman yaqinroq kelsin yonimga aynan o'tinda seni ko'rarman unutulursun quchog'imda ertangi xatlaring o'birman senin ko'zlaringni qarab eng nozli so'zlarimni aytam birga yuragimiz iba birga yo'llarimiz keta birga bo'lsak qana biz baxtli sen menim yonimda bo'l ko'zga ko'z qarashib o'ta mezgil ishqinmas qo'llardan qo'l yaqinroq kelsin yonimga aynan o'tinda seni ko'rarman unutulursun quchog'imda ertangi xatlaring o'birman yaqinroq kelsin yonimga aynan o'tinda seni ko'rarman unutulursun quchog'imda ertangi xatlaring o'birman yaqinroq kelsin yonimga aynan o'tinda seni ko'rarman unutulursun quchog'imda ertangi xatlaring o'birman yaqinroq kelsin yonimga aynan o'tinda seni ko'rarman unutulursun quchog'imda ertangi xatlaring o'birman Узган атнаның премьерасында Ринат Гильфанов исемле автор башкаручыдан бар да вакытлыча дип аталган клип иде. Ринат үзе Чаллыда яши, ә бу көннәрдә ул Татарстанга багышланган җыр иҗат итеп ята. Ниндирәк җыр туар, анысы әлегә бары тик Ринатка гына мәгълүм, ләкин шунысы билгеле, ул аны опера җырчысына тапшырмакчы була икән. Яисә икенче вариант, ул аны опера җырчысы белән дуэт формасында башкарырга тели. Нәрсә булса да, иң мөһиме авторларга илһам гына килеп торсын. Чөнки җырланмаган әле аларның җырлары. Sen izlama muhabbatni mening ko'zdan, mening so'zdan sen izlama.
Вакытлыча байлык шатлык кайгы дөньяда Фани дөньяда Bizdə şunda dəyərimiz həm qoynimiz kimdir iskə yuvarığa kimdir osqa Sin izləmə məhabbəti Sin taparsın biktirsən minim jırda Barda vaqıtlıca Kilgan biz bu dünyada Fani dünyada Barda Vaqıtlıca Baylık şatlık kaygı dünyada Fani dünyada Sin min kilgan biz bu dünyaga Fani dünyada Barda Vaqıtlıca Baylık şatlık kaygı dünyada Fani dünyada Жырчы Айгөл Туташ яшь булып калу серләренә төшендерүче курсларга йөргән. Әлеге курсларның соңгы дәресендә аңа күңел халәтен чагылдыручы сүзне исеменә тагырга кушканнар. Шуннан бирле ул хәзер Айгөл Туташ. Әлбәттә инде мин моны үзем уйлап чыгардым. Тагын Айгөл Туташ псевдонимына ничек аңлатма бирәсең? Yollaşılar uzun sefer çıkan Gırşıgı yok zaman yollarının Şular kebek uzun sefer kılan Sani gımer yılların Kız seni mine alıp gilermin Uzun uzak bara sallar var bit Gışkım küte bizini yırakta Sina bulgan mehabbetim haman Saklap yürtem kaynar yürekte Kız seni mine alıp gilermin min Ağzını yollar aşası yöne Biz
Yolçular uzun sefer çıkan Min de çıktım yırak yollarga Minim bilen güne bulsan bari Ökünmemen ötken yıllarga Gün seni mine alıp gilermin min Uzun yollar şasıyım Bizning ömürlerge dert üstegen Mehabette yanıp köyüne Royas Fasıxov uzgan atnada Saban toylары vaqtında 2 gün içinde 1000'den artıq şaqırım yol ötken. Tәүлекләр буе йоклamagan, әллә ничә Saban toyda чыгыш ясап өлгергән. Һәм шуларның берсендә без бергәләшеп Мингәр Saban toyында катнаштык. TMTV телеканалы һәм Тоттар радиосы оештырган концерт программасында Рояс ахырдан алмагачлары җырын башкарды. Шунысы кызык, ничә мең кеше ник берсе-бер тынып торсын. Бөтенесе дә халык җырын Роязга кушылып башкардылар. Ә Saban тойы күңелле үтте. Син булмасаң, bilmәс идем бу тормышның шатлыкларын. Син булганга мин канатлы сөйгән ярым. Син булмасаң, очмас идем мәхәббәтнең күкләрендә. Син яшисең күңелемнең түрләрендә. Син булмасаң, очмас идем мәхәббәтнең күкләрендә. Син яшисең күңелемнең түрләрендә. Син булмасаң, янмас идем күренмәслек ут ялкында. Белмим уйлар идем икән кем хакында. Ышанмаста идем хәтта мәңге сүнмәс хис барына. Әлдә әле син очрадың юлларымда. Ышанмаста идем хәтта мәңге сүнмәс хис барына. Әлдә әле син очрадың юлларымда. Шуны, кавышуны, минем өчен син бердән бер аңлашуны. Тик син генә уйларымда
bulsan idi ömürlükке yanlarımda Tiksin gine uylarımda mınlarımda jırlarımda bulsan idi ömürlükке yanlarımda bulsan idi ömürlükке yanlarımda Jırşı Ansu'nu Sabahın toyunda seyindirgenler. Alabuğa yaklarında meydanda ul en yakın kişim jırın başkargan vakıtta kuzu halkının ana kuşulup jırla butırlarına düşer. Şuna Ansu bek seyini, ergi Sabahın toydan Ansu'nun көңілі tағы da өсіп қайта. Рәхмәт sizге Alabuğa halkı. Яш жыршы қызының көңілін көргенсіз. Қазір аннан яңа жырлар кетіп қалығыз. Seni min yazmış ile alıp gelgen ahıra göresin Her gün sayın seni gille Benim gille bikte göresin En yakın kışım sen bir toz işim En tatlı düşüm Balajıymışım Altın kımışım Yürek dibişim Yürektağı Yaktı yıldızım sen Yürekteki Tatlı hıyalım sen Canımdağı Жылы koyaşım sen Көңілдегі Yazgı soluşum sen Eğer meni şulay şanday Көріп özlep sevmesen Atmasın güller kebek Maturgayım benim demesen Көңілім болса yanıma gelsen Yağımım desen İrkelep seysen Hem nazap öpsen En yakın etsen Yürektağı Yaktı yıldızım sen Yürekteki Tatlı hıyalım sen Canımdağı Жылы koyaşım sen Көңілдегі Yazgı soluşum sen Sen beni erkem söydün Dinler görüp gurur akışqa Sen meni bölek etken üçün Rahmet eydim yazmışqa Sen meni gerek Men sana gerek Bizde bir tilek Yalqınlı yürek Söyü var demek Olin zor bölek Yürektağı Yaktı yıldızım sen Yürekteki Tatlı hıyalım sen Canımdağı Жылы koyaşım sen Көңілдегі Yazgı
Шулай итеп без призлы эшлеккә дә килеп җиттек. Рамиля белән Разилә Батыровалары иҗатларын яратучыларны бик тиздән сөендерергә планлаштыра. Салютлар һәм пиротехника алып куйсагыз да була. Чөнки бик тиздән игезәк кызларның тәүге альбомнары, ягъни музыкаль җыентыклары дөнья күрәчәк. Бу үзләре өчен дә зарыгып көтелгән вакыйга. CD-альбом өлгертүнең алар финиш турысына чыкканнар. Тагын берничә санаулы көн һәм Рамиля белән Разиләдән менә дигән күстәнәчне көт тә тур. Яисә сат та ал. Кыскасы, рәхәтләнеп тыңла. Менә бу фраза күбрәк туры килә. Дөньяда 10 меңнән артык кеше инде аның белән шөгыльләнгән. Хәзер алар рәтен автор һәм җырчы Гүзәлия дә тулыландыра. Сүз фитнесның бер юнәлеше пилатес турында бара. Шулай итеп Гүзәлия хәзер фитнес залда тырышып күнегүләр ясый. Үзе әйтмешли аерым бер күнегүне тренеры инде ардым дигәч тә тагын 3 мәртәбә кабатларга куша икән. Булай барса сакламый кубиклар барлыкка киләчәк. Нинди кубиклармы? Бу турыда алдагы тапшыруда.
Sözlerin taşlap gitkenler İşitse dağın yaşın tüküsün Eyde garmon oyna Koşalıp jırlayım Uyati gağılın ilerim Mindi tanıtmadım Şul kader yaratam Hammanı da sağınam Havalı kilerim Eyde garmon oyna Koşalıp jırlayım Uyati gağılın ilerim Mindi tanıtmadım Şul kader yaratam Hammanı da sağınam Havalı kilerim Yüzekinizidir bu yeni garmon Mağıla tuğan yağımdan Garmonumun haval histelligi Yüreklerde sabı şağımdan Eyde garmon oyna Koşalıp jırlayım Uyati gağılın ilerim Mindi tanıtmadım Şul kader yaratam Hammanı da sağınam Havalı kilerim Eyde garmon oyna Koşalıp jırlayım Uyati gağılın ilerim Mindi tanıtmadım Şul kader yaratam Hammanı da sağınam Havalı kilerim Hammanı da sağınam Havalı kilerim Шулайтып біз бірінші орынға да келіп жеттік. Ли Шансенның сабан тойда шығышлары көп, графигі тығыз. Ақызның бет урланға барасы, велосипедта жүресі келе. Һәм балық тұту турында да ул инде хыяллана. Сіз оңайыннан узган елны Ли әтисе белән шуртан балыгы тотырга барган. Линың шуртаны әтисенекенә караганда зуррак булып чыккан. Әле быел тагы да зурракны тотырга, инде сынатмасканың исәбе бар. Enkey küngele inişke küngel Yaralana gadi sözden de
Кадерле кешем, йомшак кулар минем әниемдә. Шул кулларда иркәләнеп үскән. Рәхмәт әйтәм карап күзләреңә. Бүгінгі топ-клип хит-парады ақырына якынлашты. Ошаткан клипларыгыз булса, 13-20 номерына клипнең коды белән тавышлар юллагыз. Тавышлар күбрәк килгән сайын клиплар югарырак позициядә булачак. Иң аз тавыш җыйган клип атна дәвамында төшеп кала. Тавыш юллауның 2 ысулы бар. Берсе 13-20 номерына SMS юллау, икенчесе tmtvonline.ru сайтына кирип, андан тавыш бирү. Бүгенгә мин Ильяс Газизов сезнең белән саубулашып торам. Үзегезне саклагыз. Очрашканга кадәр. Син бүтәннәргә һәм үз-үзеңә ошар өчен киенәсең. Син стильле киемнәр сайлыйсың. Синең уйларың, хыялларың артыннан оча. Үз-үзеңә ышанычың артсын дисәң, Санфа кибете синең өчен. Ир-егетләр өчен үз киемнәрнең, аяк киемнәр һәм аксессуарларның киң сайлау мөмкинлеге. Санфа XL 3-нче этаж, модный размер.